Был тәүге башкорт гаилә каналы. Без 3 яшь әсәй сәй эсергә йыйнып алганбыз һәм бүген төрле кызыклы темаларга әңгәмә корасакбыз, кызлар. Хәбәрһегезме? Без әзер! Заставка. Кызлар, танышып китәйек. Без әлбәттә бер-беребезне бик яхшы беләбез, әмма тамашачылар да безне белһендәр, күрһендәр, Instagramда тапһындар, безгә лайктар куйһындар дигән. Кем башлай? Мин башлайм. Руслянның балаһы иң улы, үзе бәләкәй генә Мин турала башлаган. Так, Рузилә ул музыкант, ул йырсы, вокалистка. Һәм ул яшь әсәр. Минем улым Идерхан исемле егет. Уга 1 яшьтә 5 ай. Әйткәндәй, Рузиләнең улы бар, ә безнең кызлары бар. Ләйсән, апай тиһәм дә булай. Апай инде, апай миңа 32 яшь. Без икебез дә 20 гимназияны тәмамлаганбыз. Шуңа мин уны бала сактан беләм, апай дип калган да куйган, шуңа фуй, яшәртеп булмай. Ләйсән апай нык талантлы. Ул Тамыр телеканалында әллә нисәмә ел, тиштә ел эшләй. Ләкин ул гел кадр артында. Бына ошо безнең YouTube каналында ниһаят Ләйсән апайды мин үтенеп һораным. Әйдә бына кадрды баятасак, чөнки руслап әйткәндә ты говоришь как дышишь. Руслап әйткәндә һин тын алган һымак күп һөйләйһең. Күп һөйләйһең, матур һөйләйһең. Гел фикерле итеп, акыллы итеп һөйләйһең. Рәхмәт Дүритеп. Быга тиклем Тамыр телеканалында эшләгәндә әлбәттә кадрга эшләргә туры килде. Бик яратам үземнең эшемне. Әйткәндә бүген декрет ялындабыз бөтәбездә. Иптәшем Динар белән без 10 ел буена көткән бәхеткә ия булдык, Аллага шөкер. Наза исемле безнең кызыбыз бар. Безне кыландырып, безнең бөтә булган яһаныбызның үзәге ул. Һәм шулай гына кызларна бүген бергәләшеп ошо проектта катнашабыз һәм сакыруыбызга, бергә булуыбызга мин бик нык шатмын. Әйтәм бит, тын алган һымак һөйләй, күп һөйләй. Мине туктатыгыз, яки. Бик тә туктап нитмә. Һез мине туктата алмагыз, һез мине туктатыгыз дип баймакташ. Шәйтеп симәтә утырырга. Ә мине турыһынла берәйме әйтәләрме? Юк, Бу Фатима һәм уның турында башка бер нимә әйтергә кирәк бит егет. Фатимага 26 яшь. Ул шундай минең өчен алдынгы шундай башкорт кызы. Number 1. Башкорт кызы number 1. Ысынлап минең өчен ул хәзер бизнес леди булып китте. Үзенең Мариям концепт дигән курткалары менән бизнес леди үтеп сыкты һәм без снапта Фатиманан да бик күп үрнәктәр алабыз. Чөнки ул бүгенге көндә монда 21нче булатта алдынгы башкорт карашлы шундай рухлы катын-кыз. Катын-кыз әйткәндә ул шундай өлкән һымак миңа. Менә шундай шәп ул безнең Фатиман. Кызлар, бына безнең тәүге башкорт телендәге YouTube каналды булдыру идеяһы ул бит инде юктан гына килеп сыкманы. Шундый бер статистика менән таныштырып үтәм. 5 яшьтән 15 яшькә тиклемге балалар башкорт телен әле бына белмәй. 72%. Ләкин менә 5 яшьтән бәләкәсрәктәре белә башланы, чөнки бына безнең яңа буын башкортлары чөнки бар һәм улар балалар башкортча һөйләштерергә тырыша. Шуга менә ошо 10 ел аралык 5 яшьтән 15 яшькә тиклем. Ни өчен һез уйлайһыгыз бына башкорт телен бездән сак кына бәләкәсрәк, безнең бәлки тугандарыбыз белмәйрәк йөргән. Кайда гына барма, 5 яшькә тиклем балалар ысынлап та улар һәйбәт беләләр үз телен, чөнки улар күбрәк әсәй менән. Менә балалар баксаһына сыгып китләр, менә улар өйдәге мөхиттән икенче мөхиткә күсәләр. Онда барыбер руслар аралашкан балалар күбрәк һәм без хәтта үзебез дә ата-әсәләр шуны хезмәттән күсеп китәбез. бала һөйләй, без уңгай бирәбез. Был әйткәндәй башкорт телендә генә түгел, минең татар балаларымнан да аралашам инде бына уларның да шул проблема бар. Ни өчен дигәндә бу мөхит. Һәм без Россиядә яшәйбез, күбрәктәре русча һөйләшергә ярата бит инде. Һәм без үзебез ата-әсәләр буны аңларга тиеш. Бу статистика ул безнең белмәйме, һавыткыста эленеп торырга тиеш, минеңсә күз алдында һәр вакыт 5 яшьтән 15 яшькә балалар һөйләшергә тиеш. Һәм бuna мәктәптә әле ни өчендер улар күбрәк русчага күсәләр. Тап бuna рәхмәтлемен. Бүгенге көндә башкортча ни өчен мине туктата алмайлар, чөнки мин башкортча фикер йөритәм. Бuna миңа калһа шундый мөхит һәм баланы башкорт телендә фикерләргә өйрәтергә кирәк минеңсә. Менә карагыз, ни өчен 5 яшьтән алып дип әйтәбез, дигез. Чөнки хәзер без һәр вакыт безнең 50% тормыш белән интернетта үтә. Шуңа минеңсә интернетта бөтен мәгълүматын әйтеп киттең инде, бөтен я урыс телендә, я инглиз телендә, я инглиз телендә караһалар, мин шатмын. Ләкин урыс телендә карайдар, ә минеңсә башкорт телендә бер ниндәй дә
ну кызыксындырган, evet, кызык нәмәләр юк. Шул ук әйтәйек, приколдар, evet. Шул приколдар улар Аллага шөкер улар килеп сыга башланы, ләкин улар әле әз. Әмма без эшләйбез буның астында, эшләйбез. Так шуның өчен без монда бүген йыелдык. Минеңсә, менә хәзер бит безгә интернетта иң күбе минең ирем әйткәндәй илләр кине буладыр. Цифровизация. Башкирский язык, башкорт теленең цифровизациясе безгә кирәк. Ул нимәне аңлата? Цифрлаштыру буламы башка? Әйе, Цифрлаштыру. Ул нимәне аңлата? Хәзерләр аңламай нимәне аңлата. Ул аңлата булган мәгълүмат, менә безнең тормышта булган онлайн тормышта. Онлайн тормышта. Юк, Офлайн офлайн тормышта онлайнга күсерү һәм шул һәр мөхит дигән нәмәкәй ул безнең килеп сыга интернетта. Шул мөхит онлайн мөхиттә яшәйбез. Тел проблемасы барлыкка килде касан. Башкорт телен башкорт мәктәпләрендә юк итәргә Юк булганда. итергән, балалар баксаһында ла шулай. Ләкин ул проблема бар ине буга тиклемдә, ләкин без аны турында белмәйбез. Без уның турында белмәйник түгел, уйланмайник. Уйламайбыз. Ә менә безнең телебезне кырка башлагастан, без буның турында аңыбызга килде. Һәм без купырына башлана. Әмма менә белмәйм, ул безнең менталитетка хас микән, безнең башыбызга килеп сүкмәйсә, без эш башламайбыз. Шулай. Әгәр дә без буга тиклем буның турында уйланып, үзебезнең телебезгә яшәп яткан булсак, мондай хәл булмас иде. Бал бәлки менә без афариндар, үзебезне мактап та китәйек дигән булмасын ки, без буның өстендә эшләй башланык. Әгәр дә менә безнең ата-әсәләребез дә буның турында ныграк уйланган булса, бәлки сакына икән. Безнең ата-әсәләрнең икенче проблемалары булды. Совет заманында. Улар илде күтәргәннәр. Кызлар, әйтегез, һез балаларга нисек бәүтәлек, нисек йоклатасыз? Мин менә әсәй генә була торган вакытта, теге авырлы булган вакытта мин агайным. Ул шундый матур, шундый романтик, шундый момент, что баланы алаһың. Матур, үдең генә шундый матур гына, үдең шундый теге айнурдары ятыш. Әйе. Мелизмалар менән. Мелизмаларымны не шундый. Evet, ирең белә шул йоклатып. Ысынында беләм нисек килеп. Нимә йитмәй? Мин һинең урыныңда булһам, күптән ятып йоклар идем. Балам йокла. Ысын әйткәндә, әлбәттә, улай түгел. Әмма шундай теге катмарлы хәлләрдә булганы бар. Теманы сүзләштек. Ул теманы әлбәттә икенче чыгарылышларда һөйләр. Без әле менә бишек йыры, менә асыландык ярай. Миндә бишек йырлар. Минең иң беренче бишек йыры ул әлбәттә йокларга, сөнки ул безнең бәләкәй сактан. Йокларга. Кояш чыгып килә. Малайның тәне рубашкаһында тыйма, итлегезме? Фатима һинде авылда бар. Мин дә итлеме? Итиһәң дә бәйе. Менә мин әйткәндәй, бул Роза Сахаутдинованың йыры. Фатима, һин инде йыр йырлайһың. Мин аюралым дигәнгә биклегезме? Ул бөтенләй бишек йыры түгел, ләкин ни өчендер шул йырга Мәрьям нык яхшы йоклап китә. Башкортта да. Башкортта рухлы йыр. Ә минеңсә бөтен халык йырдары бит, улар туры килә соңгы. Һәр тапшыру без һездәгә яңа йыр өйрәтәбез. Бүген безнең йыр йокларга, Рузилә синтезаторда уйнайбыз. Фатима менән яшь сакта бихкә төшереп йырлап алабыз. Әйдәгез.
өсөбүз дә нинди һыгымтыга килдек. Башкорт телендә ни өчен балалар һөйләшмәй? Балалар гына түгел, уларның ата-әсәләре лә. Чөнки без әле онлайн мөхиттә яшәйбез бүгенге заманда һәм башкорт телендәге контент безгә онлайнда җитмәй. Шуңа күрә лә без моны ошо эште башлап башлап киләбез. Димәк, башкорт телендә Башкортса YouTube канал. Һез дә ошо эшкә кушылыгыз, башкорт интернет мөхитен бергә булдырайык, дуслар. Әлбиттә, безнең өсебезнең генә фикере менән бөтә булган башкорт мөхитен үзгәртеп булмай. Шуңа күрә безгә ярдәм ышанмыйм, мин ышанам кызлар. Әмма безгә кушылучылар булыр һәм бу мәсьәлә безгә генә бурслыдыр дип уйламыйм. Дуслар, безгә кушылыгыз. Безнең каналга язылыгыз, комментарийдар калдырыгыз. Һәм әлбиттә, бүгенгә без сезнең менән хушлашып торабыз. киләһе сыгарышка тиклем. Йортларыбыз имен, күктәребез аяк булсын. Hoşça kal. Һаулыгыз.